Чөнки әти-әниләр борчылалар, бу табигый процесс. Әти-әниләрнең фикерләре, аларның, ничек дип әйтим инде, планкалары дип әйтимме, бик югары. Һәр, һәр кеше үзенең баласын укырга кертергә тырыша. Һәр кеше үзенең баласы турында югары фикердә. Ул бик яхшы белә дип уйлый. Ул дөрес тә инде, шулай булырга тиеш тә. Әмма ләкин тормыш башканы күрсәтә. Шуңа күрә әти-әнине тынычландырып, инде хәзер имтихан вакыты җиткәч кенә, менә син 90 баллга, 100 баллга бирергә тиеш дип баланы җәберләү ул бик дөрес әйбер түгел, бик куркыныч әйбер. Тормышта бит имтиханнар бик күп. Моның белән генә дөнья бетми. Шуңа күрә бу беренче генә имтихан. Ә инде яңадан бер әйтәм, менә бала ничек укып килә, тырыша икән, моның бернинди авырлыгы юк. Бернинди авырлыгы юк. Алдан камера, арттан камера, әлбәттә. Бит камералар урамда да бар, подъездларда да бар, бөтен җирдә бар. Аннан куркырга кирәк түгел. Әгәр дә белемең юк икән һәм син икеләнәсең икән, ул вакытта инде син боргалана башлыйсың, кесәңә керәсең, кемнәндер ярдәм көтәсең. Монда уже, монда инде ярдәм көтәргә мөмкин түгел. Беркем дә ярдәм итә алмый. Бу бик четерекле имтихан. Шуңа күрә минем теләгем әти-әниләргә белән балалар бер телдә булсыннар, бер дулкында булсыннар, бер-берсен аңласыннар, ярдәм итсеннәр. Менә кан басымы күтәрелү, балалар куркалар, яшь организм, әлбәттә, бик яхшы, рәхәт процедура түгел. Шуңа карамастан, белемең булса, тыныч кына үзеңне әти-әни тынычландырырга тиеш, шул гына. Бик күп менә шундый әйберләр килеп чыга безнең медицинага хезмәткәрләр мөрәҗәгать итәләр. Моннан соң урыннарда яисә күчерү шпаргалка дип әзерлиләр дә, шпаргалка белән эләккәннән соң бала гомумән үзенең ни югалта инде. Киләчәген югалта инде. Бер елга соңга кала. Шуңа күрә кирәкми андый әйберләр шөгыльләнергә. Тырышсыннар да, имтиханнарын бирсеннәр әти-әниләргә, укытучыларга, анда булучы укытучыларга да теләгем бар.